Бу мәңгелек бәхәс. Кешеләр язмышларын үзләре язамы, әллә инде шулай да тәкъдиргә Аллаһ Тәгаләдән языламы? Минем танышларым арасында да һәм үзем белгән, күргән язмышлар арасында да үз язмышларын нәкышләп, бөртекләп, хәрефләп үзләре язган кешеләр бар. Үзләренең язмышларын матур итеп кору өчен бик зур тырышлык куйган кешеләр бар. Һәм шулай да күңелдә бары сорау туа, әллә Аллаһ Тәгалә шулай насыйп иткән микән соң? Бу кешегә язмышын матурлап, сырлап язарга дигән уй барбер килми калмый. Әлеге сорау белән мин бүгенге килгән кунагыбызга да мөрәҗәгать итәргә булдым. Үз язмышын үзе язган дигән сүз юкка гына түгел. Менә бу шәхес нәкъ менә үз язмышын матур итеп нәкышлап язуда зур хезмәт куйган кешеләрнең берсе. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүгенге кунагыбызның регалийларын саны китсәң, бер тапшырыкларына сыймабыз. Шулай да мин башлап карыйм әле. Язучы да, публицист та, драматург та, журналист та һәм кыскасы бик тә кызыклы шәхес Искәндәр Сиражи бездә кунакта. Исәнмесез, Искәндәр. Менә Искәндәр регалийларын саный башладым. Ниндиләрне әйтми калдым? Ярар инде, бу дөньяда мин килеп йөрим инде. Театр училищесы мине артист, режиссер һәм драматург ясады. Мине хатын-кызлар мине шагыйрь иттеләр, әтермә мине прозаик һәм публицист итте дип килеп йөрим инде мин үзем. Бөтенсен дә күрергә туры килде язмыштан. Язмыш тапшыруы бит. Шуңа күрә бөтенсен дә күрергә туры килде. Мин шуңа күрә теге биографиямның кайбер өлешләрен яшермичә яшим. Ни өчен? Бер заман мактану да түгел ул минем тормышым, әйеме? Нәрсәдер булган икән, элекке тормышымда ул минем тормышым. Әгәр дә шуны әйтми йөрисең икән, шундый әйбер килеп чыга, яшереп йөри дигән. Шуны дошманнар куллана башлыйлар, минем яшереп йөрү итеп. Шуңа күрә мин әйтәм, җегетләр, всё, мин утырдым. Әйе, минем биографиямда андый момент бар. Теләмисез икән, минем белән аралашмагыз. Мин мохтаҗ түгел кемнең беләндер аралашуында. Әйе. Һәм һәр тамашачыларда сорау тора, ни өчен утырды икән, нәрсә булды икән дип. Төрлесеннән булды инде бу дөньяда. Яшь чак бит. Яшь чак, шуңа күрә елда 10 айны мин бер утыру бер гомер романына материал туплап уздырдым. Ни сәбәпле эләктегез Ришат картына? Төрле чаклар, анысына тукталып тормасак та буладыр, бөтен әйберләрне бөтенесенә тукталып туру кирәкмәстер. Булды. Хилафлыклар яшьлектә булмый калмады. Яшьлектә булмый калмый анда. Әйберләр хәзер сөйли башласаң ни өчен икәнен аклануга килеп кайтып чыга. Минем беркем алдында да бер нәрсә өчен дә акланасым юк. Әлбәттә, шулайдыр. Шулайдыр сүздә юк. Барбер дә менә язмыш тапшыруында без максималь рәвештә ачык ихлас сөйләшеп барсак та, ләкин һәр кемнең күңелендә, хәтта үзенә дә сөйләми торган серләре була. Шуңа күрә дә мин ниндидер бер кысалардан үтмәскә тырышам, шуңа тамашачылар мине дөрес аңласыннар. Мин аны чылан дип атыйм. Менә безнең һәрберебезнең күңел түрендә бер караңгы чылан бар. Ул чыланда анда үрмәкүчләр пәрәвез үргән инде, анда без үзебезнең бөтен искә төшерергә теләмәгән эшләребезне, гамәлләребезне, уйларыбызны яшереп куябыз. Менә ул чыланны, аны үзең дә ачарга куркасың кай вакытта. Менә шул чылан турында сүз бара. Без бүген ул чыланны ачабыз икән, ул кытышкыч булырга мөмкин. Шулай. Шуңа күрә һәр кемнең ул кемдә дә андый чылан бар. Мин һәр вакыт әйтәм, кайчакта мин әйтәм, сөйләп бетермәде бит инде, без бит инде беләбез дип язучылар бар миңа, бит. Сез әйтәм, ишетәсегез килә икән, үзеннән барып сорагыз. Чөнки мин әйтәм, кеше сөйли алган кадәресен барбыр сөйли. Менә әйдәгез без сезнең балачагыгыздан башлыйк әле. Без гадәттә мин шулай балачактан башларга теге сораулар бирергә яратам. Ни өчен дигәндә, һәр кемнең менә тормыш инеш башы, шишмә башы дип әйтик инде, кайда булса башлана. Менә Искәндәр Сиражиның инеш башы, шишмә башы кайдан башланды? Бу башлануын Архангельскида башланган. Туын мин Архангельскида туганмын. Әмма мин 7 айдан Биектау районының Ташлыкавал авылында, бу инде ата-баба нигезендә үстем. 10 классны шунда тәмамладым мин. Сез нишләп кайткансыз анда? Тия нигез күченеп кайтканмы? Сәбәпләр? Әни мине үзенең әбисенә, минем прабабушкага кайтарып ташлаган. Әйе. Сез әби беләсез? 17 яшендә, 17 яшендә тапкан да, шуннан соң 7 айда кайтарып калдырган да шул үзенең әбисенә. Мин шунда Хаҗар әбидә үстем. Бик усал, шундый диндар карчык иде ул. Шундый усаллык мөгаен шуннан килгәндер.
ул каргый башласа да берәрсен вакланып, теге башым биткерер дип кенә вакланып каргап тормый иде, теге татар карчыкларына хас булганча. Ул дөнья күргән карчык Америка бер атом бомбасын да җибәрмәде шунда дигәнрәк глобаль каргыш белән каргап ата иде. Ул шундый теге дөньясын каргап ыргыта торган шундый усал гына, кичкенә генә усал гына карчык иде ул. Әмма аннан миңа бик күп менә яхшы сыйфатлар да керде булса кирәк. Бик ул үзе кешегә бик ярдәмчел иде. Усал кешеләр шундый була бит алар гадәттә. Бөтенесенә ярдәм итәргә тора. Әллә ничә тапкыр киндек әбисе булган, анда ул теге күргән инде ул теге Ленада алтын да юган, теге тимер юлларда салып йөргән, окоплар да казыган, бөтенесен эшләгән, бөтенесен күргән, һәм бер әйбер әби бер кайчан да дуңгыз ите ашамаган. Менә шуларда узды, биме? Монда кайткач ди, биреледә ди, бер таныш марҗаларыбызга кердек тә ди, теге кушайте дигәчтен кышыйты дип әйтә бит, дип ашаганнар, шуның шикелле. Дуңгыз итен ди, мен ди нинди ит икәнен әйтмичә ди, каптым да ди, бутырды ди. Тавыш теге диде. Шуннан билеп алдым ди. Менә шул бер тапкыр ди, шуның белән менә үз гомеремдә ди, гомер буе шуны сөйләде. Менә дуңгыз ите каптым, дип шул әйберне әби, шуннан менә минем башка кирип калды ул әйме. Ул шул хәтле пишрак, шул хәтле начар әйбер икән. Менә шуңа күрә мин колбасалар составында кергәндер инде ул. Мин хәтта төрмәдә дә аның тушонкаларга ниләргә якын килмәдем, андый әйберләргә. Инде оч вакытта да, анда оч тормыш. Мин бер тапкырда зонада ашханәдә булмадым. Без менә бу сезнең ул тормышка кайтырбыз әле, әбигез турында дәвам итик әле. Менә әби белән тормыш, ул менә ятимлекне тыядыр дигезме сез? Минем әни кайта, Дербышкида гына яшиләр. Әни инде кияүгә чыкты. Дербышкига кияүгә чыкты. Дербышкида яшиләр. Мин кайткан вакытта Дәрвишләр бистәсенә мине алып китегез дип машина артыннан чаба торган иде. Минем китәсе килә торган иде. Минем дә әнилә тиле буласы килә иде. Аннан соң бер шундый әйбер бар, әйме. Мин аны үскәч тә аңладым. Менә бар иде инде минем авылдашлар, сабакташлар бит инде, бергә үскән малайлар, әйме. Аларның әтиләренә карыйсың да, әйме. Ул кайберләре ойнып та бетми иде инде, аның бер кайчанда, аяк вакытында күргән булмый иде. Менә теге bir qaraganda булуыннан булмауы артыграк шикелле тоела. Әмма барыбер аларның әтиләре бар, алар миннән өстенрәк тоялар иде үзләрен. Мин бит инде беркемдә түгел. Менә шушы әйбер. Менә шушы беркемдә булмау ул миңа мәгәен этәргеш биргәндер. Кемдә булса булырга. Кемдә булса булырга дигән. Менә шуннан калган комплексларны җиңү, шуны җиңәргә тырышу һәм үзеңдә көч тәрбияләү менә шуннан килгәндер дип уйлыйм. Ул балачактан килә торган әйбер ул һәрберсенә кемгә дә булса исбат итү үзеңне кемдә булуыңны бу тормышта нинде дә булса максатка ирешүне исбатларга тырышу ул бит андый балалар алар бит көрәшү бүсәләр, рыш булып бүсәләр. Ул шуннан да килергә мөмкин. Ул тормыш гомумән көрәшү. Әмма кем ничек көрәшә? Кемнеңдер көрәшкән вакытта әйтик авырлыгы зуррак була. Әле менә күптән түгел генә Сабан туенда карап тордым. Бер 100 кило чамасы гына егет 150 килолыны алып ыргытканын карап утырдым. Әйеме Сабан туенда, менә Әмир Сабан туенда быел. Шуңа күрә кемнеңдер аның теге старт зур 150 килограмм белән башлаган. Теге егет 100 генә килограмм белән. Менә шушында, ул барыбер тырышты, барыбер җиңде. Беләсезме, көрәш бит әле ул үзең көрәшәсеңме? Әллә инде синең менә әтиләниләрсез бит. Әлләнең әтияниләре көрәшәме аның киләчәк өчен? Монда бит теге тренировка кебек, үзең көрәшкәч синең көчең арта. Инде синең яшьтәшләрең белән менә мөмкин. Кемдер өчен аны әтиянисе көрәшкән булырга мөмкин. Аның инде зур тормышка әзерлеге юк дигәнсез. Шулай да булырмы? Юк, менә хәзер мин карыйм бит инде, әтияниле балаларга ничектер җиңелрәк булды. Аларга бит инде бирделәр. Менә шул турында әйтәм. Аларга битенсен дә әзерләп бирделәр. Алар чапмадылар нәрсә артыннандыр. Мин 4нче класстан колхоз көтүен көтәргә мәҗбүр идем. Чөнки кием салымын алырга кирәк, битенсен эшләргә кирәк. Мин 7нче класска күчкән елны инде комбайнер ярдәмчесе булып эшли идем. Мин инде ат җигә идем. Ял көннәре минем өчен юк иде. Чөнки Нурдин абый килә, бригадир Нурдин абый килә дә әбигә кычкыра. Нигә? Хаҗар апай, малаеңны син аш чабырга чыгар, салам тияргә чыгар.
әби теге заман кешесе бригадир кушканны үтәми калырга ярамый. Бригадир эшкә чакырган икән, аннан бер ничек тә кала алмыйсың, әйеме? Һәм минем шимбәкен азрак укыйсың бит инде. Мин иләдән соң салам тием, ял көне иртәдән син аш чабам, кич белән барам, тагын салам тияргә, обедтан соң салам тием, фермага салам ташыйм. Ат җигеп, әле анда теге син тиеп кенә тормыйсың. Син бит инде маңкамалай, сине кертеп җибәрәләр. Ат белән кирип китәсең, арба белән анда җәйгәрәк вакыт булса, пешерәгрәк вакыт булса, чана белән анда керәсең. Ул саламны бит тертеп төшерергә кирәк нидән, арбадан. Әйме, аны трисең каядыр сәнәгеңне терәп, атны тарттырып җибәрәсең. Ул кай вакытта кергән вакытта синең төягән йөгең авыша һәм ишек төбендә үк ишелеп кала. Аның мәшәкате кытышкыч күп. Ул теге карап торышка гына, эй, ат җигү дигән шикелле, әйме? Ат җигүнең аның шул хәтле күп мәшәкатьләре бар атта йөрүнең. Бигрәк тә фермага салам синаш ташуларның. Юк, син менә шуны бөтенсен үтәргә. Мин буларның барысын да үттем. Мин бүген әгәр дә миңа әйтәләр икән, теге Нива комбайны белән Сибиряк комбайнын төннәт уятып китерәләр икән янына, мин аны сүтеп җыя алам бүген. Мин дә хәтерлим әле, ул вакытларда бит комбайннар еш ваталар, алар бит инде бер сүтеп. Хәзерге комбайннар түгел. Барабан тыгыла. Мин 6-нчы классны бетергән малай. Әле мин бик ябык идем. Кичкенә генә шактый теге ябык кына малай. Әйме, беренче комбайнерым Ирек исемле иде минем. Ирек каядыр китеп барган, мине рульгә утырта да, мин әкрен генә суктырып барам. Ул вакытта ашлык ничектер менә салам нирәк булган вакытта күбрәк булса, тыгыз шундый ни булганда, ул вакытта әллә без кичкенә булган, әллә чынлап та кукурузлар да биегрәк иде ул вакытта, арышлар да озынрак үсә иде, будайлар да нишләптер шундыйрак шикелле тыела иде. Менә шул нигә барабанга тыгыла. Лом белән кирип китәсең, ул барабанны актарасың, аны тартып чыгарырга тырышасың, ниләрен, аннарсын әйләнәсең, көч җитми, авырлык җитми, ул ломдан башына асылынасың. Җыла бетә, шуны чистартасың, тизрәк китәргә кирәк, чөнки тагын суктырырга кирәк. Социалистик ярыш бара. Кем беренче кайтышлый карыйсың. Бүген кем анда колхоз идарәсе янында төннә инде караңгыда кайтып барасың, шулай карыйсың. Кем бүген иң күбен суктырган, инде билгеле, анда фәләннеке шуның хәтле, фәләннеке шуның хәтле язып куелган. Кем хөрмәтенә хезмәт кызыл байрагын күтәреп куйганнар. Анысы байрак астында, анысы язылган. Шунда языласы килә бит, барыбер. Комбайнерга барыбер, комбайнер каядыр җыри үз җае белән генә, ул барып кибәндә йокларга да мөмкин. Күпчелек ләрнең ярдәмчеләре шулай эшләде. Шулай. Без шулай эшләдек. Үз башыннан кичкәннәр беләләр инде авыл тормышын, игенчеләр өчен бу бик тә таныш. Ул хәзер генә ул теге уенчык кебек комбайннар, алар кондиционерлы комбайнар ярты көндә суктырыша. Әйтмим, хәзердә хезмәт, ул игенче хезмәте, ул чыннан да бик авыр хезмәт. Бик авыр. Хәзер булса да авырлыгы зураның алар алдында бар, тик башы ясе генә, рәхмәт әйтәсе генә. Менә шулай да сезнең балачагызга әйләнеп кайтсак, әнигез белән мөнәсәбәтләрегез ничек булды сезнең? Мин әни белән без якын булдык дип әйтә алмыйм. Чөнки без әби белән үстек, аннан соң бит инде шул әле 4-5 яшьләр, 6 яшьләрне хәтерлим, машина артыннан үгиятинең кызыл запорожцы бар иде. Шул кызыл запорожец артыннан чабам, мине алып китегез дип әйме. Алып китми. Ул әкрен генә күңелгә кирип калып баргандыр инде, ул җыелып баргандыр. Шуңа күрә мин әни белән якын булдык дип әйтә алмыйм. Бик шуңа күрә ул теге үлгәч тә әллә ни каты кайгырмадым мин. Аны өйдә үтереп чыктылар. Бу 90-нчы ниләр, 80-нчы еллар инде бу. Әни кибетче, сәүдә белән шөгыльләнәләр, ниләр шундый. Шуңа күрә өйдә үтереп чыктылар. Мин үзем кайтып таптым аның мәйтен. Шул акча аркасында, байлык аркасында, шул сәбәп белән мин ул. Булгандыр инде анда бөтенесе дә ул вакытта бит инде сәүдәгәрдә нәрсәдер акча да бар, бөтенесе дә бар, сәүдә белән шөгыльләнгән кешедә. Шуңа күрә анда нәрсә икәнен белмим, һәм мин аны үтергән кешене үзем тоттым. Шулаймы? Иң кызыгы, аннан бер ел алда минем үгиятине үтерделәр. Пычак белән ишекне ачкач та бусагадан пычак белән кададылар. Һәм ул шунда ук әнигезнең ирен була инде. Әйе, мин аның башына чүкеш белән суктым. Шунда үтерүченең башына чүкеш белән, шунда гына чүкеш ята иде. Мин дә ишек ачканда чыккан идем. Шунда ук чүкеш белән суктым да, шундан ук аны алып киттеләр. Әнине үтерүчене дә мин кем икәнен чамалы идем, кем булырга мөмкин икәнен һәм кайда булырга икәнен мөмкин икәнен чамалы идем. Ул вакытта сотовый телефоннар юк бит. Тиз генә ашыгыч ярдәм чакырдым да, әле бәлки исәндер дигән ни бар иде. Җигердем шунда. Мин аны кыйнаганда, өстенә атланып кыйнаган вакытта милиция килеп керде дә, мине алып киттеләр.
үтерәсең икән, үзең утырасың бит дип. Шунда ул вакытта. Мен ул вакытта инде 17 яшьләрдә көчле, хәзер шактый егет инде, көчле инде ул вакытта инде. Теге көрәшәм дә инде ул вакытта, көрәш тә бар. Шуңа күрә теге спорт белән яхшы шөгыльләнгән вакыт. Шуңа күрә мен инде бәлки үтерә дә алган булыр идем. Кызыбрак китеп. Чөнки аннан соң карадым, минем куллар инде шешенеп беткән иде. Икенче көнне карыйм, куллар менә анда ниләр яралы беткән иде, нидә. Аннан соң мин аны тиз генә күрмәдем. Шактый дөмбәсләгәнмен. Аны утырттылармы син? Утырттылар. Мин аннан соң уйлап йөрдем әле. Мин әйтәм, кайтсын гына әле дип тә йөрдем әле. Үгәтин үтерүчегә андый ни булмады. Бар әни бит. Әнине үтерүчегә, ничектер кайтсын гына дип энекәш тә йөрде әле аны. Кайтсын гына дип. Беләсезме, вакыт дәвалый. Бөтенсен дә оныттыра. Әле теге үземне утырткан кешене дә уйлап йөргән идем. Кара әле, мин әйтәм, шул хәтле нахак, шул хәтле ни булды? Мин әйтәм, кайтым гына әле дип йөрим, әйме? Елда 10 ай эчендә бер нинди ни калмады. Чөнки анда уйлыйсың, берәйберне уйлыйсың. Кара әле, минем бит инде булай карап торышка бар иде бит инде гынахлар. Тиктималдан гына утыртылмаган бит инде, тиктималдан гына бирелмәгән бит инде бу. Әйме, һәм үзеңнең гаипләреңне эзли башлыйсың. Һәм шуларны Җинаятьләр кодексының статьяларына, маддәләренә куеп карыйсың да, уйлыйсың, бу маддә белән булса, мин шуның хәтлегә утырасы булганмын икән. Бу маддә белән бүләккән булсам, ул вакытта шуның белән. Значит, әле бу яхшы булган икән, әле бу минем дигәнне, үзеңне юата башлыйсың. Беләсезме, чынчынлап гаипле утыручылар, алар никмиләр. Чынчынлап гаипле утыручылар, алар җиңелрәк кичерәләр. Чөнки алар беләләр нәрсә өчен утырганын. Әгәр дә син менә бер гаипсезгә утырасың икән, менә бу очракта үзеңнең утыруыңны аклау өчен сәбәпләр эзлисең. Андый кеше авыррак кичерә. Мин андыйларны күрдем. Андыйлар зонада алар кимендә 30%. Шулайдыр. Бер гаипсезләр. Шулайдыр. Яки гаипләре төрмәгә барып җиткәнлек түгел. Әйтик, минем күз алдында булды шундый вакыйга, менә бер банка кофе ул вакытта 50 сум урлаган кешене, егетне 2 елга утырттылар. 2 ел реаль срок бердиләр. Әйме, шул ук көнне хөкем иттеләр икенче бер кешене Казанның зур гына предприятиесенең хуҗасын, әйме, бик күп ниләр урлаган белән 2 елга шартлы рәвештә хөкем иттеләр. Менә шул 18 яшьлек малай бер банка кофе урлаган иде. Аның бөтен биографиясын бузып куйдылар. Менә киләчәктә мин аны хәзер сизәм. Минем биографиям да бар. Кайдадыр бер нәрсә буенча карый башлыйлар, беренче эш итеп шуны язалар. Минем теге мин бит инде ничек дип әйтим, милләтпәрвәрләрдән. Әйме, теге шовинистлар да минем өстән берәр нәрсә яза башласалар. Беренче эш итеп бывший осужденный Искәндәр Сираҗи дигән әйбер белән, шушының белән теге националист Искәндәр Сираҗи дип язып китәләр. Нигә? Ул теге интернетта актара башласа, ул бик күп эш юллар диләр минем дусларның андый язмалары. Менә әнигезгә килгәндә, аларның уртак балалары бар инде нигә тигез туганнарыгыз? Минем әнинең ул инде 3нче ел иде анысы. Шуңа күрә икенчесеннән уртак баласы, энекәшем бар иде, ул 33 яшендә йокларга яткан җиреннән тормады, уянмады. Аның әтисе дә шулай үлде. Менә Рауил, ул угиятиләрнең берсе, минем ике угиятим булды безгә бөрендә. Ул да шулай үлеп китте. Яткан җиреннән генә уянмыйча мие шишеп, отек мозгы дигән инде, теге отек мозгы белән үлеп китте, аның шундый диагноз белән. Энекәшнең дә нәкъ шундый ук диагноз иде, радикның. Менә шул ук диагноз белән үлеп китте, 33 яшь иде. Бик тә сезнең тормышта менә шундый югалтулар гел очрап торган икән, тыңлап торам. Эфирда язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз танылган журналист, язучы, публицист Искәндәр Сираҗи. Искәндәрне мин инде бик күп еллар беләм, ләкин менә бүген мин аны яңадан үзем ачып утырам. Мөгаен сездән журналист, публицист буларак да беләсез. Шуның да язмышы бик тә тулы бер роман язарлык икән. Гәрчә сез бу романны язгансыздыр инде үзегез турында. Андый роман булдымы, автобиографик? Бер утыру бер гомер, ул минем автобиографик. Илеше, беренче менә аның беренче илеше чыкты, ул роман-трилогия. Менә хәзерге көндә минем гәҗитемдә, Сираҗи сүзе газетасында, аның чыгып килә икенче илеше. Бусы инде сук байлыкта,
Мында инде башка кеше биографиясы, әмма геройы шулук Алмаз Айбулатов, шулук әйтик Айсылу Сырурова, журналистка, шулай бара анда геройлары, әмма мында Расих Шамский. Бу сукбайлыкка китә, минем төрмәдән чыга да героем сукбайлыкка китә. Мында инде күбрәк Шамский язмышы, Расих Шамский бар иде бит инде. Бик күп җырлар авторы ул, шагыйрь, аны шагыйрь дип авыз тутырып әйтергә була, чөнки ул чын шагыйрь иде. Һәм аның тормышы үзе дә шагыйрьләрчә иде. Сукбайларча яшәде ул шундай. Ирекле кеше иде ул. Урысча бит. Ул шундый да иреклелек. Бер яктан караганда, ирекле рассам. Ирекле, менә Мәдәрис Әгълам да бит инде ирекле кеше иде. Ул безнең кебек, алар безнең кебек бәйле булмадылар. Безгә бит кирәк матур кием, әйбәт машина, яхшы фатир, һәм башка әйберләр, акча кирәк, тәмле ризык кирәк. Аларга бер кайчан да ул әйбер кирәк булмады. Шуннан шулай бер истә шундый әйбер Мәдәрис Әгълам килгән язучылар берлеге, нидә матбугат йортына килгән нидән әбиг алушларыннан. Резинг алушлардан инде. Исмәгыйль Шәрәфи бит инде Нәҗиптән генә киенеп йөри, Татарстан яшьләренең баш мөхәррире. Нигә Мәдәрис мондый җиргә килгәндә ди, һич югы ботинка киеп килергә иде инде. Мәдәрис Әгълам шуны. Ярамаган тагын сез буклар арасында йөрергә ди. Шуның шикелле, менә нигә мин аларны өйрәнә идем. Мин аларның кем икәннәрен карый идем. Әйме, алар шунлап да менә теге Мәдәрис бит инде бөек, аңа кирәкми иде андый әйбер. Аңа шигырь булса, шигърият булса җитә иде. Шундый яхшы. Шундый кешеләр иде. Ә безгә алай җитми, кызганыч, без аның хәтле дәрәҗәдә бирелә алмыйбыз. Һәркем тормышның кыйммәтен үзенчә аңлый шул. Менә ул инде үзенчә аның үз кыйммәтләре, тормышта үз кыйммәтләре. Шулай да сезнең язмышыгыз әйләнеп кайсак, сезгә менә 17 яшькә хәтле Библия үстен дисез бит инде. Аннары язмыш ничек дәвам итте? Унны бетердем дә мин шул унны бетергән елны мин укырга керергә булдым авыл хуҗалыгы институтына. Колхоз председателе булырга, агрономга. Нәрсә өчен агроном булу өчен түгел. Тургай театрында, авыл хуҗалыгы институтының Роберт Галиев театрында уйнау өчен. Минем өчен алар бөтенесе дә чын артистлар. Чөнки безгә Камал театрының бер кайчан да килгәне юк. Курчак театры әллә нигә бер килә. Күчмә театр шулай ук әллә нигә бер күренгәли. Әйме. Роберт Галиевның театры безгә елына 3-4 тапкыр килә, чөнки Казаннан без 30 чакрымда гына торабыз. Әйме. Безгә бик еш килә. Шуңа күрә алар безгә якынрак иде. Шуңа күрә мин әйтәм, шунда барам, шул театрда уйныйм, шу артист булам дип шулай иттереп. Шуннан соң мине әни менә шул нидә җитәкләп алып кирип китте. Әйдә ди, нигә монда бер җиргә кирип чыгыйк әле. Кирип чыккан җиребез Илһам Шакиров булды. Нигә кирдек, шулай сөйләшеп утырдык, әни белән алар дуслар. Шулай сөйләшеп утырдылар да, нидә менә ди, малай ди, артист буласы килә инде ди, нигә ди, авыл хуҗалыгы институтына керә инде ди, менә ди, анда ди теге театрда бар икән ди. Әнинең эштән генә теге мине реаль профессиягә кертәсе килгән инде. Барыбер ул белә бит инде. Театр училищесы бар икәнендә, нинди дә башка әйберләрен дә беләләр. Без авылда яшәп каян белик аны, ул әйбернең бар икәнен каян белим мин аны, авыл малае. Шуннан мин Илһам Шакировны бабай дип йөртә идем инде. Бабай әйтә: "Кара әле ди. Ниди? Нишәп анда җибәргән аны ди? Театр училищесына хәзер." Шуннан мине әкрен генә театр училищесына нигә без шул Ләйсән Мәхмүтова, Чулпан Казанлы анда, менә Илфат Камалиев икенче курска өстәмә набор белән килеп кирдек. Ул вакытта бит 2 елга бер генә тапкыр җыялар иде. Җыялар иде, 15-16 кеше генә җыялар иде. Хәзерге шикелле анда 25-30 кеше җыймыйлар. Аның бер 12-13 бетереп чыга иде инде театр училищесын. Ул курстан күп кеше киткән булып чыкты. Каядыр китеп барганнар да, кемнәрдер армияга, кемнәрдер анда менә. Кемдер каядыр китеп барган да, шуның белән нәтиҗәдә шуңа күрә без 2нче курстан укый башладык. Шулай тәмамладык без. Ул арада инде 4нче курста мине телевидениегә чакырдылар. Төркиянең заман телевидениесе килгән иде. Шул заман телевидениесен алып барга чакырдылар мине. Аннан соң инде дикторлык 4 ел мин әле бит Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының дикторы да булып тордым, йөзедә булып тордым. Ул вакытта 2 канал бар. Әйме, 2 канал, беренче һәм икенче эфирлар әле юк бит әле ул вакытта. Менә килеп чыкты. Ул вакытта без 6 диктор
Эш ират, эш хатын-кыз дикторлары, әйеме? Аннары берничә эфирга чыга торган берничә журналист кына бар, 3-4 кенә журналист бар. Эфирга чыга торган ул теге җомгакны кич белән алып баручылар, тагын ниндидер тапшыру, берничә тапшыру алып баручы журналистлар бар. Ну, 10-12 кешедән дә артык түгел идек дип әйтәм эфирга. Чөнки бөтен әйберне без дикторлар алып бара идек. Бик күп тапшыруларга безне куялар иде, алып баручы итеп. Шуңа күрә безне бөтен кеше белә. Беренче каналда сәясәт бара, ә бездә җырлыйлар да, бийләр, уйныйлар да киләләр. Шуңа күрә бөтенсе урысы татары ГТРК Татарстан карый. Шуңа күрә безне ул популярлык менә, кытышкыч зур популярлык иде ул. Мин аны теге бүгенге артистларга әйтәм, иң популяр артистларга да әйтәм. Җегетләр, сез чын популярлыкның нәрсә икәнен белмисез ул дип. Ул вакытта менә бар иде. Менә ул әйбер. Нәрсә сөйләрләр өчен популярлык? Хәзерге популярлык. Хәзергеләр менә алар бит инде йолдыз булып йөриләр, аларны беркем танымый, ә безне һәркем таный иде. Менә Сәйдәшнең бит җилкәсен теге ак кәштүмнән йөргәндә, әйеме, җилкәсен кага-кага юлда барганда радиога менгәнче җилкәсе каралып бетә торган булган. Менә безнең дә шушы әйбер иде. Безнең телевидениедә чыкканны көтеп торалар иде, кешеләр көтәләр иде, кызлар көтә торганнар иде. Шуңа күрә безнең тормыш ничектер икенче төрле. Безне ул вакытта без трамвайда йөрибез бит әле, машиналар юк, ул вакыт бит әле Советлар Союзы таралмаган. Әле таралып бетмәгән әле Советлар Союзы. Шуңа күрә без әле ул вакытта шундый менә ул популярлык, аннан соң профессионализм да бар иде бит. Ул вакытта. Әле профессионаллык дигән әйбер дә бар иде. Без бит театр училищесына килгән. Таләпләр зурая. Мин хәтерлим, әле соңгы турга дикторлыкка килгән вакытта, анда соңгы турда 20дән артык кеше 3нче турда идек без. Мин уйламадым да мине алырлар дип. Мин соңга калып килдем. Менә Илһам Шакиров турында әйтеп үттек. Сүз әлбәттә халкыбызның бөек җырчысы Илһам Шакиров турында бара. Аны күпләр беләләр, сезнең арагызда дуслык бар иде, сезне менә нидер аерым бер бәйләнеш. Нәрсәдән шушы очрашудан башландымы Илһам Шакиров белән дуслык? Сезне инде никәш туганы дип тә сөйләделәр. Юк, ул бу очрашудан башланды. Ул әйтте, үземдә яшәрди, ул эш бүлмәле фатирда яши бит инде. Нигә үземдә яшәр, әнә нит эфирдә үсте, нитмәде, әнигә шулай ди. Кирер, укыр, нигә шулай иттереп мине театр училищесында, мин анда яшәдем. 20 яшьтә ул мине өйләндерде. Өйлән диде. Бузылып бетәсең диде. Шулай иттереп өйләнергә мәҗбүр итте. Әле өйләнеп, минем улы кызым да анда туды, әле әйеме. Нигә? Шуңа күрә, әйе, нигә? Сезнең хатыныгыз кем иде? Минем беренче хатыным Казан театр училищесына, мин аннан инде ул вакытта үзем кертә ала идем, үзем җитәкләп алып барып керттем. Минем нидә без ул да яшь иде, Венера Әхмәтова. Аның белән мин Тинчурин театрында, театр училищесында укыганда Тинчурин театрында уйныйм, Сөембикә егет сайлыйда, Искәндәрне уйныйм, аннары соң нидә яшь иптәшне уйныйм. Кәҗәмал түгел, Бажа туган түгел дә, Туфан Миңнуллинның шулай, шул спектакльләрдә һәм бер кыз, яшь, шибәр бер кыз килеп йөри. Ул билетерша булып эшли иде, кич белән килә, әле мәктәптә укый. Кич белән билетерша булып эшли. Шул әнисе инде кергәндә инде эшкә, менә теге Менәвәр әби аның урынына ул килеп эшләп йөри иде. Әйе, ул килеп эшләп йөри иде. Шуннан бу керә. Bir zaman nigә мен инде ул вакытта да ничектер аңлаучанрак булганмындыр. Миңа шулай сахна артына кереп тартырга бармы ди. Мин әйтәм, бар, мен бирдем. Карыйм, тарта белми. Соң мин әйтәм, син тарта белмисең бит. Нәрсәгә кердең? Нигә? Шуннан әйтте, синең янга ди. Шуннан без инде зак йөрмәдек, ничектер шулай булды. Шуннан тоттык та без өйләнештек. Иң кызыгы шунда, аның әнисе каршы булмады, әтисе үлгән иде, әнисе каршы булмады. Ул әйтте, ярар, өйләнешәбез дисез икән, өйләнешәгез. Шулай итеп, безнең 18 сентябрьдә безнең кызыбыз Айгөл туды, 11 ноябрьдә аңа 18 тулды. Менә шулай. Безне әле язылыштырмадылар, чөнки кырсакка узмаган. Безне ул вакытта безгә никахны, безгә никахны укыды Госман хәзрәт, әле ул мөфти түгел иде, мөфти урынбасары иде. Аның да әле Казанга килгән генә вакытта Госман хәзрәт безгә никах укыды. Шулай итеп никах белән яшәдек.
инде кырсакка узгач, инде бәби киткәндә барып язылышып кайттык. Анда шул ниләр, Илһам Шакировлар, Әлфия Авзаловлар, ниләр, шундый теге бик күңелле бер ниндидер бер ни булды ул. Язылышып кайту вакыйгасы үзе бер шундый кызыклы бер генә вакыйга булды ул. Анда инде туй күлмәкләре белән түгел, болай бардык да язылышып кына кайттык без. Шундый ни генә булды ул анысы. Ничә ел яшәдегез? 7 ел. Барырны күпмедер яшәгәнсез. Нишләп барырсыз? Ул аерылышу булмый иде. Әгәр дә мин әйтәм бит инде, мин теге ничек дип әйтим, Дон телевидениеда Дон ул ничек дип аңлатыйм мин аны, син аны көч тир түгеп алган дан түгел. Җиңел килгән дан. Һәм яшь килеш килгән дан. Яшь килеш килгән шушы популярлыкны күтәрү авыр. Менә урыс әйтә, теге пройти огонь, воду, медные трубы ди. Утны суны кичеп була. Ул бакыр тырбалар дигәнне нәрсә икәнен аңлыйсызмы? Менә бердә уйлаганым юк. Менә бакыр тырбалар дигән сүз ул бакыр быргылар, синең хөрмәтеңгә кычкыртылган фанфарлар. Менә шушы фанфарлардан чыдап булмый. Шуңа чыдап булмый. Шунда рюмкага үрелә башлыйсың. Шунда тегесе китә, монысы китә. Әйеме? Теге морҗа хәтле морҗалар дигәндәй, әкрен генә китә. Һәм менә мин шушы әйбер мине әкрен генә алып барып җиткерде төрмәгә дә. Һәм аннан кайткач инде мин анда вакытта мин аңа кирәгем булмады, чөнки минем гаеп белән. Бөтенсе минем гаеп. Әйеме, мин бит инде маржалар белән тотылган бит инде хәтта ниенә хәтле бар, стриптизерчылар белән тотылган, аның хәтта суд карарына кадәр бар, әйеме, бөтен дөньяга танылган, таралган бу әйбер, әйеме. Ул шуңа күрә мин аңа инде кирәгем булмады, ул аны кичерә алмады. Һәм нишләй ул вакытта инде безнең тормыш инде әле мин утырганчы ук инде тормыш начарая башлаган иде. Мин бит инде тоттылар да икенче көнне түгел. Мине әле ел ярым йөргәч кенә явып куйдылар. Ел ярым гариза кергәннән соң, ел ярымнан соң гына явып куйдылар. Ел ярым бу вакыт эчендә мин инде телевидениедан киткән, Шәһри Казанда шулай эшләп йөргәндә бер болыт шикелле чәчле, шундый куе болыт шикелле, ул чәч тыңлаусыз шундый бөдрә болыт шикелле чәчле, озын буйлы, шундый бер зифа буйлы бер кыз килеп керде, Шаһира Илгелем. Мин инде белә идем аның кем икәнен, чөнки ул теге зур өметле шагыйрә санала, һәм Шәһри Казан редакциясендә эшли башлады ул. Менә шуннан ничектер без аның белән дуслашып киттек. Ул бу юк иде арабызда, шулай дус кына бер кабинетта да утырдык без аның белән. Аннан соң мин мәдәни җомгага күчтем, анда да аралашуны дәвам иттек. Мин анда сәнгать бүлеге мөхәррире булып мәдәни җомгага киттем. Аралашуны дәвам иттек. Инде менә мине ябып куйгач, ул йөри башлады. Бердән бер кеше мине аклау өчен хатлар әзерләде, кайларгадыр язды, килә иде, зонага килеп йөрде. Ул декабристка булды. Аннан кайтканда миндә инде сорау юк иде, кем белән яшәячәгем турында. Әлбәттә. Минем кем белән яшәячәгем турында сорау юк иде, шуңа күрә мин теге туп-туры зонадан, менә монда якында гына Пләтән төрмәсе дип йөртәләр аны татарда, икенче зонадан, шуның больницасыннан чыктым мин. Шуның больницасыннан чыгып, хастаханәдән чыгып, әкрен генә шулай нигә кайтып киттем. Менә шу кая кайтты дип беләсез? Аның коммуналь торакта яллап торган 12 квадрат метрлы фатирына. Чөнки үзем утырган вакытта үземнең, мин инде фатир сатып алган идем 24 яшьтә үк. Начар гына булса да, кичкенә генә булса да фатирым бар. Үземнең фатирның ачкычларында кайда икәнен белмим, нәрсә икәнен дә белмим. Аннан соң мәгълүм булды, аңа ачкыч та кирәк түгел, ишекләре ватык икәнен дә мәгълүм булды аның килгәчтен. Аны ремонтлап, менә шунда яшәгәндә, аны ремонтлап, шуннан тормыш кырып җибәрдек без. Мин кайттым да, әле никах укытырга да, ничек никахны да Пишәм базары мәчетенең, менә бу Нурулла мәчетенең монда гына якында гына бит инде баскыч астында кичкенә генә бер бүлмә бар. Һәм төрмә мөфтие дип йөртәләр иде, Касыйм бабай бар. Мәчеткә кердем, Фәрит хәзрәт анда, ул көн дежурда иде, Касыйм бабай янына килдем. Касыйм бабай мин әйтәм, шулай иде, никах укытасы иде. Миңа мин әйтәм, кирәк бер шаһид кирәк, ике шаһид кирәк иде, шулай. Ул әйтә, яра, бер сүзем булырмын, әнә Фәрит хәзрәт булыр берсе, никахны укытырга кирәк. Әйдә. Шунда утырттылар да, шул баскыч астында гына никах укыттылар да, чыгарып җибәрделәр. Аңа карап бер кырыебыз да кителеп төшмәде. Никах укыттык, яши башладык.
туй итәргә ният юк, барып язылышабыз гына дибез. Әмма бит туган тумаша дигән әйбер бар бит әле бу дөньяда. Тегендә әби бабай әйтә, бердән-бер кызыбызны кияүгә биреп, туй да итмәгәч дип, ул вакытта мин инде хәлләнеп киткән идем. Чөнки мин кайту белән кайтканның икенче көнендә мин инде яшьләр театрында эшлим. Тагын нидән 3-4 көннән Татарстан яшьләрендә эшлим. Татарстан яшьләрендә иң зур хезмәт хаклары ул вакытта. Шуннан Идел журналында эшлим, мин эш җирдә эшлим, инде хәлләнеп киткән. Әмма бер әйберне белә идек. Бер кайчан да илгә хәмер кертмәскә, харам кертмәскә дигән әйберне. Шул вакытта туй ясагыз диләр. Без киңәштек тә, әйдә хәләл туй ясыйбыз. Ул вакытта хәләл туйлар ясау әле ул модада юк. Шуннан эзләп киттек, кайда ясарга була. Таптык, Булак буенда Алтын Урда дигән ресторан. Ул ресторан хәзер юк инде. Кирдек, Урта Азиядан кайткан татарлар монда. Без шулай дибез, хәләл туй үткәрәсебез килә дибез. Булар әйтәләр, сөенделәр. Кара әле ди, булар Урта Азияда динлерәк кешеләр, татар, әйдәгез ди, без сезгә оештырабыз ди. Безнең журналистлар да икәнне белгәчтем, бик сөенделәр, сез ди язырсыз ди, без ди шулай берләрне башлыйк әле, кара әле дип. Булар да сөенде, буларга да яңа юнәлеш бит инде эшләрендә. Шулай итеп без нигә әле туй күлмәген, ул вакытта туй күлмәгендә базарда алай алып булмый менә. Тотасың да аласың дигән әйбер әле бик юк иде. Аңа күлмәкне махсус тектереп, ул ислам кануннарына туры килә торган иттереп, мин инде дингә кергән идем. Шуннан ул да Мөхәммәдиядә укыган бит. Шуннан миңа да утыртма якалы күлмәкләр тегеп, шулай иттереп, барып, матур гына иттереп, алкогольсез туй уздырдык. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең әңгәмәдәшебез Искәндәр Сиражи һәм инде мин үземнең алып баручы икәнемне онытып, бирелеп, тамашачыга әйләнеп утырам. Монда шул хәтле кызык сөйли. Илгелем, димәк, сезнең инде уртак гаилә тормышыгыз башланды. Сүз Эльмира Сиражи турында бара. Күренекле журналист, шагыйрә. Сез инде аны мәкаләләрен, шигырьләрен укып беләсездер. Шулай бит. Ул минем формалашуымда, әгәр дә менә беренче кеше булса Илһам Шакиров шәхес буларак формалаштыруда, ул мине бөекләр белән таныштырды, ул мине милләт тормышы белән таныштырды, ул мине үземнең улым дип атады, рәсми рәвештә аны танып, Искәндәр Илһамович итеп үстерде, әйеме формалаштырды. Илгелем мине инде гаилә башлыгы һәм язучы буларак формалаштырды. Ул әйтә, син булдырасың, хәтта үзенең шигъриятеннән баш тартып, күбрәк мине үстерү өстендә эшләде һәм мине бер кайчан да бер нәрсә белән дә, менә бер нәрсәдә дә гаепләмичә генә, гаебем булса да, әйеме, шулай җайлап кына алып барып, әйеме, үз кубызында биетеп дигәндәй, ират һәрвакыт хатын-кыз кубызында бии. Бер заман карыйм, 4 бала атасы иттереп, зур гаилә башлыгы иттереп куйды. Һәм мин менә ничә еллар яшибез, без аның белән бер тапкыр талашканыбыз юк. Тавыш күтәреп кычкырышканыбыз юк, әйеме. Без теге әз генә үпкәләшеп алу булса да, ул теге бер мин иртә белән эшкә чыгып киткәндә булса, кичкә кайтканда инде мин шалтыратам, әнисе кайтканда елмаеп каршы аласы дигән әйбер, шуның белән бетте безнең әйеме. Шуңа күрә мин бер минутка да үкенгәнем булмады. Хәтта беренче гаиләм таркалуына да, кызым Айгөл минем белән үсмәвенә дә, ничектер эштән әзрәк сызсам да, андый зур кайгырырга мөмкинлек бирмәде. Чөнки кызым Айгөл беренче вакытта безгә килеп, монда Казанга кайтып, ул Мәскәүдә, әнисе Мәскәүгә алып киткән иде аны, ул Казанга кайтып, минем белән йөрде, монда кайтып йөри иде, килә иде, сеңелләрен күрде, энекәшләрен күрде, берсен генә күрде. Энекәшләрнең менә кичкенәсен инде күргәне юк, чөнки инде ул үсеп җитте, һәм инде аның үз тормышы, үз көне, ул табибә, теш табибәсе, анда Мәскәүдә мединститут тәмамлады, шуның белән менә ул анда калды. Хәзер инде аралашуда юк, ул әзрәк мине эштән борчый, бәлки ничектер эзләп табып, әле элемтәләрне урнаштырырбыз дигән әйбер бар. Андый бар. Шуңа күрә мине шәхес иткән кешеләр, алар 2 кеше, әлбәттә инде Илһам Шакиров дигәчне, аның янында булган кешеләр, әйтик, Разил Вәлиев та бар аның арасында, әйеме, Разил Исмәгыйлевичнең я дөньяны үзгәртәм мин бүген, я булмаса үзем үзгәрәм дигән әйберсе, миңа бик зур йогынты ясады. Мин уйладым, үзем үзгәрмим, мин дөнья астына бөгелмим.
Мин дөньяны үзгәртәм дип яшәргә менә шушы әйбер көч бирде. Мин әле дә аны искә төшерәм, Разил Вәлиевне һәр вакытта да искә төшерәм шушыны. Я дөньяны үзгәртәм мин бүген дигән өлешен генә. Аннан соң Мәдәрис Әгъләмнең бар бит әле шигыре, без дигәнчә бармый шул ул дөнья, без дигәнчә бармый кешелек, әмма аны без дигәнчә барырга без мәҗбүр итә алабыз. Без дигәнчә бара дөнья. Без дигәнчә бара кешелек диде Нияз Акмал. Шул Мәдәрискә каршы чыгып. Менә сезне тыңлап торам, шуннан да сез бик көчле рухлы кеше. Бик көчле рухлы кеше. Бу әлбәттә ятимлек ашасын татып, чырышлык кына түгел, бу сезнең геннардан да киләдер, каннан да киләдер. Менә шушы әбиегезнең дә каны сездә, менә шундый усаллык та бар. Сезнең бармы шундый менә яратмаган, өнә бетермәгән кешеләрегез? Мин аны бит яшермим бер кайчанда. Мин язам, гәҗиттә дә язам мин аны. Мин бер кайчанда яшермим. Үземнең нинди фикердә булуымны кеше турында мин яшермим. Кешенең артында нәрсәдер нигә аның йөзенә карап елмаеп, нитеп башыңны дуракка салып йөргәнче, әйе, бар андый кешеләрем бик күп минем андый кешеләр, әмма мин бик аз кешене үземә якын китерәм. Мин бик ачык сөйләшәм менә. Кешеләр белән дә аралашырга яратам мин, әйеме? Әмма миңа якын килгән кешеләр, мине чын-чынлап белүче кешеләр юк. Чөнки без битлекле дөньяда яшибез. Безнең һәр вакыт йөзебездә битлек, һәм ул битлекне салудан куркабыз, чөнки чылан ачыла. Әйеме? Чыланда анда бөтенләй башка кеше. Дөньяда бит Искәндәр Сиражи дигән кеше юк. Бар Сиражиев Искәндәр Илһам улы дигән менә документ буенча шундый кеше. Әйеме? Ул кеше ул бөтенләй башка кеше булырга мөмкин. Искәндәр Сиражи ул инде продукт. Аны ясадылар кешеләр, аны ясады минем хатыным, аны ясадым мин үзем, минем тормыш, кыйналулар, аның бу шуның нәтиҗәсе килеп чыкты Искәндәр Сиражи. Кыйналулар, данлаулар, шөһрәтләр бөтенесе булды аның эчендә. Анда сыраханәләре дә булды, сәхнәләре дә булды, бөтенесе булды. Әйеме? Менә шушы әйберләрнең килеп чыккан продукты бүгенге Искәндәр Сиражи. Хәтта мәдрәсә дә бар минем тормышымда. Мәдрәсә белеме дә бар. Әйеме? Мин әле олыгайган көнендә бәлки берәр авыл мулласы булып та утырырмын дигән фикер бар. Мин бик күп еллар бит инде динне тотарга тырышам. Теге тотам дип әйтеп, аны тотам дип әйтү мөмкин түгел. Чөнки дин ул шул хәтле нечкә, без әзрәк читкә дә тайпылучан кеше бит ул шундый. Ничек дип әйтим, татарча әйткәндә слабый. Әзрәк аның кимчелекләре була, шуңа күрә мин тырышам. Тырышам, менә бөтенесен 5 вакыт намазын укып, уразасын тотып, хәтта умра хаҗы да кылып кайттым, бөтенесен эшләргә тырышам. Менә бүгенге көндә мин бу сорауны һәрбер килгән кунагыбызга бирергә тырышам, сезгә бирмәсәм бер дә дөрес булмас бу сорауны яңгыратмасам. Сезне борчыймы бүгенге көндә милләтнең халаты, торышы, телнең яшәеше, бүгенге халаты? Мин борчыгына түгел, мин шуны саклауга хезмәт итүчеләрнең берсе. Шуңа күрә мин моны нәрсә дип әйтим? Бу очракта беләсезме? Монда без үзебез дә гаепле. Менә без карыйбыз Россияны, әйеме? Россиядә урыслар, алар бөтен милләтләрне теге россияннар дип, урыс телле, бер динле, бер ниндидер дәүләт ясап, милләтле, бер милләтле дәүләт ясарга тырышалар, әйеме? Алар башка милләтләргә каршы көрәшәләр, күпмедер дәрәҗәдә. Башкортстанда башкортлар татарларны башкортлаштыру турында көрәшәләр, алар татар белән көрәшәләр, әйеме? Татар беркем белән дә көрәшми, татар үзе белән көрәшеп, үзе шушы хәлгә куеп ята. Татар үзенең сүзен әйтәсе урында да әйтмичә, әйтер кешеләрен юк итеп, татар үзенә үзе каршы көрәшә, һәм шуның белән үзе юк итә. Без бүген бик авыр хәлдә, әмма без бик көчле милләт. Шуңа күрә без бу авыр хәлдән дә чыгарбыз дим. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә иң авыр вакытларда юл бирә. 20нче гасырның башында татар милләте сәяси милләт булмый, сәясәтче милләт булмый. Ул Русия сәясәтендә бернинди катнашуда булмый, әйеме? Әмма 1905 елгы революция татарны сәясәт милләтенә әверелдерә, чөнки дума төзелә, дәүләт думасына бездән депутатлар, мөселман депутатлар китә, һәм без әкрен генә үсеш ала башлыйбыз. Иң авыр вакытларда безне 39 елда ук Сталин Идел буе татарларын куарга, Урта Азияга, Сибиргә куарга дигән карар чыгарган була. Икенче бөтен дөнья сугышы башланып китеп, 39 елда без
құтылып қалабыз һәм тағын неге үсеш алабыз, чөнки безнең геройлар саны шул хәтле күбәя, безне инде шул карар буенча сугыш беткәч тә куа алмыйлар. Чөнки Кавый Нәҗми чыгара китап, Татарның Советлар Союзы геройлары татарлар турындагы китапны чыгара, чөнки аңа Мәскәүдән язучылар әйтәләр, сезнең шундый карар бар, тиз генә чыгарыгыз, без халык саны буенча кичкенә генә санлы татардан шуның хәтле геройлар чыккан, әйеме, без шуның хәтле геройлар берничә та алмыйлар. Иң авыр чорда 90-нчы елларда без инде 90-нчы елларга килгәндә без инде тагын беткән идек, әйеме. Советлар Союзы таркалган вакыт, без шул вакытта күтәрелеп чыктык, әйеме. Яңадан без тагын бер 50-60 ел яшәрлек ресурс алдык, мәгарифебезне ачып алдык, эшләдек, әйеме. Килер тагын шундый авырлык, һәм шул авырлыкта ут эченнән чыккан, теге телдән яралган феникс кышы шикелле без яңадан яралырбыз. Минем өметем бары шуңа гына, башка әйбергә өмет юк. Бу өмет беләсеңме? Мөгъҗизага өмет. Ну, мөгъҗизалар булмый дип кем раслаган әле бу дөньяда? Булып тора бит әле. Шуңа күрә мин бу мөгъҗиза булыр дип уйлыйм, һәм татар яшәр дип уйлыйм. Менә үзегездә 4 бала гаиләдә, сез аларны дәвамчылар итеп үстергә тырышасызмы? Минем балаларымның берсе театр училищесында укый, берсе менә рәссамлыкка быел керде укырга. Хәзер берсе инде Казан конкурслары лауреаты җыр буенча Арслан менә монда утыра ул. Арслан кичкенәсе моннан бик яхшы мулла чыгачак иншалла. Мин аны ислам бакчасына йөртәм. Бөтенесен тәмук кисәүләр дип сүгеп тик ятсын шунда. Мин аны Аллаһы буйырса, ансыннан имам ясармын дип уйлыйм. Искәндәр булыр инде. Имам ясармын дип уйлыйм мин ансыннан. Фикерен әйтә беләсезме? Инде менә безнең вакытыбыз шул хәтлек шикелле, чыннан да сезнең белән бер эш тапшырып ясасаң да сезнең тормышыгызны сөйләп бетереп булмас, бик күңелләнгәнме. Менә тапшыруыбызны йомгаклаганда тамашачыларга әйтер сүзләрегез, фикерләрегез нәрсә әйтер идегез милләтегезгә, халкыгызга, тамашачыларга? Нәрсә дип әйтим? Аллаһы Тәгалә әйтә: "Әгәр дә сез миңа каршы бер адым ясасагыз, мин сезгә каршы 2 адым ясармын" ди. Әгәр дә сез миңа каршы кызу килсәгез, мин сезнең каршыгызга кызу килермен ди. Менә кешегә бирелгән сайлау мөмкинлеге. Беренче адым ясау хукукы бирелгән Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Тәкъдир бар, язмыш бар. Әмма ул язмышны яза башлау үзебездән тора. Без беренче адымны ясарга тиешбез. Аллаһ Тәгалә безгә шушы хукукны биргән. Шуңа күрә тәкъдирендә язылган булса, юк инде ул дип торга түгел. Алга барырга, куелган максатларыңа ирешү өчен бөтенезне дөньяңны онытырга, көн-төн эшләргә кирәк. Аннан соң аның җимешләрен инде киләчәктә татыйсың. Мин шушы өлешенә килеп җиттем тормышымның. Әлбәттә, мин сезнең белән 100 генә түгел, 200-500% килешәм, тамашачылар да шулайдыр. Инде тапшыруыбызның башында куелган сорауга Искәндәр Сиражи җавап бирде. Чыннан да үзеңнең дә өлешеңне кертергә кирәк. Аллаһ Тәгалә сиңа юлын күрсәтә, ләкин ул юлны күрергә була, күрмәскә була, кешенең үзеннән дә бик күп нәрсә тора. Шуңа күрә тамашачыларыбыз, дусларыбыз, сезнең үзегездән тора барысы да. Аллаһ Тәгаләгә бер адым ясагыз, 2 адым ясагыз, кызу барыгыз, һәм инде гамәлләр, изге гамәлләр кылыгыз. Без сезнең белән исәнлектә, саулыкта очрашырбыз дигән өметтә саубуллашабыз һәм тагын бер атнадан күрешербез. Сезгә зур рәхмәт вакыт табып килгәнегез өчен һәм инде бүгенге кичтә безнең белән булганыгыз өчен сезгә дә зур рәхмәт. Очрашканга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз.